авылның яшәү рәвеше тирлекчелек һәм игенчелек. Һәм ул яшәү рәвеше генә түгел, халыкны азык-төлек белән тәэмин итү мәсьәләсендә иң мөһим урыннарның берсе дә. Күпчелек агрофирмалар, крестьян фермер хуҗалыклары, гаилә фермалары, шәхси хуҗалыклар авылда урнашкан. Әмма соңгы берничә дистә елда авыл хуҗалыгы тармагында кадрлар кытлыгы үзен сиздерә. Күпчелек төбәкләрдә урбанизация көчәюен күрәбез. Яшьләр шәһәрне сайлый. Шуңа күрә кадрлар мәсьәләсе элек тә, хәзер дә мөһим булып кала. Балтач районының арбор хуҗалыгы. 2,5 гектар җирләре бар, 1,5 баш мөгезләре терлек тоталар. Хуҗалыкта 75 кеше эшли. Илдә барган өлешчә мобилизация шаукымы Татарстан читендәге бу авылга да барып җитә. Узган атнада 41 яшьлек механизаторларына повестка килә дә китеп бара. Ул 20 ел элек эчке гаскәрләрдә хезмәт иткән булган. Монда тракторда эшләгән. Армиягә киткән егет эшләгән техника нидә? Фермада эшли. Иптәш егет эшли аның өчен фермада. Ә ул иптәш егете нинди вазифада иде? Тоже Беларуста МТЗ 82 тракторында эшләде. Хуҗалыкның 21 егете хәрби бурычлы булып санала. Яшьләре 50-гә җитмәгән. Техника йөртүчеләр, агрономнар, бригадирлар, терлекчеләр 5-сендә бронь бар. Кемнәр бронировать ителә, военкомат билгели һәм аларны әле без һәрбер кешене алып барган. Мәсәлән, водитель безнең 30 яшьтән соңына бронировать ителә. Агрономлар 35 яшьтән дип куелган инде, трактористлар 35 яшьтән соңына бронировать ителергә мөмкиннәр. Дөресен әйткәндә тәмамлап бирәбез кызгычларны. Шуңа күрә бүгенге көндә механизаторларның бушлары да бар. Конечно, яз көне, җәй көне механизаторга кытлык күп иннән соң икән. Кирәк механизаторлар, конечно, бик кирәк безгә дә ни. Туганын чакырган икән инде, куя барасын. Бармыйча хәл юк инде. Без бөтенебездә военный обязанный кешеләр. 96 елларда хезмәт иттем Тольятти шәһәрендә. Ішкі эшләр гаскәрендә. Шакырсалар барабыз инде. Мин үзем дә шундый фикер, шакырсан кашып калып йөреп булмый. Хәрби хезмәткә чакырылучылар тагында булса, егетләр киткән вакытка аларны олылар алыштырачак. Мен үземне малайда шунда, пока ялда гына. Берни дә юк. Таза сау ишен сауга кайтыннар шунда. Алар анда булса, без монда эшлибез инде. Ширмешән районының биоагро хуҗалыгындагы егетләр дә бүген иртәгә повестка килер дип көтә. Предприятие районда иң зурларның берсе. 23 мең гектар сөрү җирләре бар. Хәзер чәчкеш һәм сухаларны кышка әзерлиләр. Техникада 60 кеше хезмәт куя, 36-сы хәрби бурычлы. Рәмзил Гарифуллин 21 ел элек Ирак көнчыгышта хезмәт иткән, артиллерия эше. Апилтергән мөмкиннәр инде бөтенебезне. Апистар барабыз инде берничә булмасын. Сен сабарга кайтырасың главное. Алсалар да качмыйм. Үзебезнең Россия халкын сакларга нитәргә, хатыннарны, әтиәннәрне. Калган хезмәттәшләре дә шундый фикердә. 2004-тән 2006-га хәтлек тулыга призвать иттеләр инде, водитель булып. Ниттем инде служить монда. Тоже анда да баранка, монда да баранка инде. Бу хуҗалык өчен повесткалар килү кадрлар өчен борчу тудыра торган мәсьәлә. Чөнки соңгы 2 елда гына кадрлар мәсьәләсе хәл итеп бетерелгән була. Шуңа хәзер 5 кеше алынса да эш туктарга мөмкин диләр. Кадрлар итмәсә баса инде монда, бөтен нәрсә баса. Бик авырга туры килә, если, например, безнең егетләрне ала башласалар, бездә основном яшь егетләр, потому что теге хәзерге современный технологиялар буенча компьютерда теге GLONASS ниләре бөтен треклар белән йөрергә и теге напичканы инде компьютерлар белән. И бик теге возрасттагы кешеләргә бик авыррак эшләргә. Ләкин шул ук вакытта авыл хуҗалыгындагы һәр җитәкче аңлый, китүчеләр илнең иминлеген тәэмин итсә, калучылар илнең азык-төлек белән тәэмин ителеше өчен җаваплы. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә хәзер грантлар, дәүләт программалары буенча фирма төзүчеләр, шәхси гаилә бизнесы алып баручылар байтак. Димәк, алар министрлык алдында да, дәүләт алдында да бурычлы. Үтәлергә тиешле килешү шартлары, аның сроклары бар. Бу очракта нишләргә? Авыл хуҗалыгында бүген безнең күп санлы КФХ бар, күп генә бүген ЛПХлар, шулар булгач инде анда һәрбер кеше санаулы, һәрбер кеше үзенең гаиләсеннән, үзенең мөмкинлегенә чыгып эшли. Шулай булгач инде шушы цепочкадан бер генә кешене алсаң да, бу инде аның йогынтысы бик зур булачак. Дәүләт программаларында катнашып, мисал өчен былтыр җиңгән ди начинающий фермер. Һәм ул бит инде дәүләт программасы буенча әлеге эшен алып бара тиеш. Китеп барса, аның хуҗалыгын кем карый дигән? Без алай рассуждать итмәйбез. Если или безгә без кирәк икән, то без барабыз. Но әйтик, или безгә карарга тиеш. Касирдә безне калдырырга или кырда калдырырга, или мобилизация буенча алырга. Эш шунда инде безнеке. Илне дә эш әйтергә,
солдатларны да ашатырга. Бу атнада министрлык авылдагы мобилизация буенча мәгълүмат җиткерде. Хуҗалыклардан да, переработка предприятиеләренә безгә килә хат бар. Шуны хәтле кеше бар, калдырырга, эшләтергә. Но ой бер бездән тормый дип әйтәсе килә. Мөмкин дә шундый хәл булгач, безнең 600 предприятиеләренә бронь куелган, 49 мең кеше эшли бу 600 предприятиедә, 38% кеше безнең броньда тора. Иң кирәкле эшчеләрне броньлау мәсьәләсенә килгәндә, анда конкрет эшче түгел, аның вазифасы броньлана дип белгечләр. Агросәнәгать комплексының нинди юнәлештә эшләвенә карап, әлеге бронь кую эше даими алып барылырга тиеш. Моны артык бюрократия эше дип санап, вакытында документ тутырмаган оешмаларның эшчеләренә повестка килгән очраклар бар инде. Шул исәптән авыл районнарда да кайсылары бронь кую эшенә җаваплы карый, бүген кадрлар кытлыгы кичерми. Күмәш кондитер комбинаты Татарстанның иң әһәмиятле стратегик предприятиеләренең берсе. Олар Казанның 30% халкын һәм республиканың 15% халкын ипи белән тәэмин итә. Бронирование номенклатура буенча эшләнә ул. Менә шундый номенклатура бар бездә. Бу эш безнең белгечләребезне югалтмаска ярдәм итте. Казандагы бу комбинатта 700 кеше эшли. Смена сайын шуларның 3тән бире чыга. 300 иратның 9-ы хәрби бурычлы. Яртысында диярлек бронь бар. Минем төп вазифам шушы упаковочный отделениедә эшне оештыру. Әгәр дә туры килсә, үзебезнең илчелекләрен сакларга чакыралар икән, барабыз. Коркып нитеп тормыйбыз. Кирәк икән барабыз. Илем булмаса, ашарлык ипиендә булмайды. Бөтенесе фронтка чыгып киткәсен, монда кем кала дигән шикелле, монда бит тоже халык ашатырга кирәк, эсертергә кирәк. Без бит инде икмәк җитештерәбез. Моннан тыш мондый предприятиеләргә мобилизация биреме кушыла. Безнең предприятие шундый объемны ясый ала. 160 тонна һәр көнне ясый алабыз. Безнең предприятие шуңа рассчитано. Әлегә кыр эшләре тәмамланып килгәндә, өлешчә мобилизация шаукымы үзен бик сиздерми ди авыл хуҗалыгы предприятиеләре башлыклары. Алар монда ике әйберне аңлап эш итә. Беренчедән, приказ ул приказ. Авылдамы син, шәһәрдәме, аны үтәргә кирәк. Икенчедән, эшне тагын да җаваплырак итеп оештырырга кирәклеге көн кебек ачык. Рания Абдрахманова, Филүзә Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Олег Мыльников, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.